Татарстанда игеннәрнең һәр гектарыннан 38 центнер ашлык җыела. Республика читендә урнашкан Баулы районы аграрийларда быел мул уңыш җыя. Кояшлы кызу көннәрдә уракны тиз арада тәмамлау өчен игенчеләр кырларда бөтен тырышлыкларын куеп эшли. Вахит Исламгалиев крестьян фермер хуҗалыгы Баулы районында иң зурлардан санала. Аның оештырылуына 30 елдан артык. Бу вакыт эчендә Татарстанның көньяк-көнчыгышының үзенчәлекле климат шартларында төрлесен күрергә туры килгән. Оренбург далаларына якын кырларда да мул уңыш үстергә мөмкин булуын раслаганнар. Погода авыл хуҗалыгы өчен бик яхшы килде. Без чәчкәндә әзрәк тоткарлык булса да, аннары яхшы көннәр. Уборка вакытында погода бик әйбәт, яхшы булды. Менә инде без бөтен урып җыюны да аерым усулы белән башкарабыз. Башта чабабыз, безнең икенче жыр комбайны чаба. Урып җыю техникасын вакытында яхшы итеп әзерләгәннәр. Бу кыр Оренбург өлкәсе белән чиктәш. Ашыкның күп өлешен суктырып, амбарга кышкы саклауга ураштырганнар. Амбарларны бертек белән тутыру өчен 6 экипажга сезон ахырына кадәр 7000 гектарда ашлык суктырырга кирәк. Кызы культуралар җыеп алынган. Бу көннәрдә җитен уңышын җыюга керешкәннәр. Җитен майын бик теләп алалар. Быел бу культура 320 гектарда үстерелгән. Уңыш мул. Димәк, җитен үстерү хуҗалыкка зур табыш китерә. Хуҗалык икътисады планнарын җитәкчеләр билгели, авыл хуҗалыгы җитештерү технологияләре өчен агрономнар җавап бирә. Илсур Хәлфетдинов хуҗалыкта озак еллар тракторчы һәм комбайнчы булып эшләгән. Быел икенче сезон агрономия күрсәткечләре өчен җавап бирә. Механизатор булып эшләгәч, инде шул зур тракторлар чәчкәч, нормаларын ниләрне җиңел инде мен анда агроном булгач, бөтен нейне беләм. Күпме удобрение, күпме зерно. Ну, тырышабыз инде, акрын гына. Яшьләр тәҗрибәле игенчеләрдән үрнәк ала. Ринат Сафиуллин 3 ел комбайнчы ярдәмчесе булып эшләгән. Күллиятны тәмамлагач, штурвал белән мөстәкыйль идарә итә. Аграрный колледжны бетергәч, монда эшләргә керәм. Эшчеләр мәсьәләсенә килгәндә бездә андый артык тоткарлык юк. Безнең үзебезнең хозяйство тәрбияләгән егетләр эшли. Менә комбайнда ярдәмчеләр булып безнең мәктәптән үк алабыз. Баулы игенчеләре барлык мәйданның яртысыннан артыгында уңышлы җыеп алган. Киләчәк уңыш турында да онытмыйлар. Вакытында уҗыннарны чәчәргә, төрлек азыгы әзерләргә дә кирәк. Район буенча 58 единица комбайн эшли. Ну аларның әле бөтенесе дә басуга чыгарылмаган, чөнки әле азимой культураларны алабыз. Уже яровойларга кергәндә бөтен мелкиларда, ләрдә уже калганнар да кирип китәчәк. Комбайннар 100% ремонтланган. Баулы егетләре дә яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 14нче республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва итә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты җиңүчеләргә призлар, акчалата бүләкләр, дипломнар әзерли. Конкурста теорияне, техниканы яхшы белгән, иң күп бертек суктырып алган яшь комбайнчыларга өстенлек бирелә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Альберт Сафиуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы районы.